Авылдашлар, райондашлар, милләттәшләр, һәркайсыгызны да Яңа ел бәйрәме белән ихлас котлыйбыз. Теләкләргә килгәндә инде, бик гади. Һәркемгә дә сәламәтлек, бәхет, имин, матур, мул тормышта яшәргә язсын. Чыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Чыршы, чыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Син тагын да матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Җилкәсенә капчык ачып, Кыш бабай килеп керде. Төрле кызык сүзләр әйтеп, бүләк өләшеп йөрде. Кыш бабай ясын дип, кар тәгәрәтеп киттем. Шикәр кебек ак карны сакына авыз иттем. Тәмле булды ап-ак кар, сусаларым басылды. Бүген менә мендәремнән күтәрәлмим башымны. Хөрмәтле райондашлар, сезне шушы якынлашып килүче Яңа ел белән котлайбыз. Таза булыгыз, Семья бәхете, ил тынычлыгы, чирләр бетсен. Барыгызга да 22 елда тик әйбәт уңышлар гына ишетелсен. Яңадан яңа уңышлар китерсен Ходаем.